Selam barıgızga da. Bugün yılның iң zor çaralarının birisi. Ул да булса Milli Muzika премиясы тантанасы. Һәм инде без Гүзәлем белән бүген син һәм мин җыры белән лауреатлар һәм инде анда без җырларга барабыз. Инде көндез безнең репетиция булса, хәзер инде без иртәрәк барабыз, чөнки Гүзәлгә хәзер нәрсә эшләргә кирәк? Бизәнергә кирәк. Шуның өчен эшкә барабыз, башлана безнең чара сәгать 6-да. Барысында, хөрмәтле дуслар, кем нинди номинациягә лаек, кем нинди костюмда җырчылар белән аралашырбыз бүген рәхәтләнеп, бу тантананы икенче яктан карарбыз, хөрмәтле дуслар. Посмотрите, или все они накрашены, какая бывает. Не накрашенная. Красиво, красиво. Ну да. Гүзәлемне уже красят очень. Пирамида буйлап йөрибез, хәзер инде киттек икенче гримеркага. Кем кайда, барысын күрсәтәм хәзер. Сез барлык җырчыларның бизәлмәгән килеш күрәчәксез. Киттек. Хәзер. Яра, Зәйнәп апа. Журналист, сен таптыңмы саксофонист? Yok, Züfer Karadinov сказал есть. Мен күрсәтәм. Сәхнә артында, менә монда бүтән булган аппаратура ничек ул күренә сәхнә артыннан. Менә шундый сеткалар монда. Төтеннәр өреп тора. Күрәсезме? Всё монда, о, шикарно оформление. Һәм инде беләсезме, артист сәхнә артында басып торганда, менә сине тегендә игълан итәләр. Именно шунда йөрәк тибә инде. Тибәсе ничә тапкыр сәхнәгә чыккан бар, ләкин барыбер дә һәр бер чыкканда дулкынланасың. Байберне аңлатып булмый. Ни өчен? Һәм примерно шулай күренә ул сәхнә артында. Һәр тагын бер кат сәхнәгә чыкканны күрсәтеп карыйм. Мине халыф һәм Гүзәлем. Чыгасың монда. Хоба. Менеп киттең. Әле концерт башланырга бер ничә сәгать бар. Әзерлек бара. Бөтен сүздә дулкынлана. Игътибар итсәгез, ана тегендә операторларның собраниесе бара. Серьезная дискуссия монда. Менә бу әйберләр пакетны тишә. Пакет тишелә, сумка тишелә. Пленка аласың, чырнап куясың. Текипте алып кайтканда ситнең кырыйларын булай әйтәсең, ше пакетиклының, әйме? Пакетны тишмәсең өчен нәрсә шулай әйтәсең? Салат. Туктале, мен бу әйберне белмәгән идем. Во-первых, не знаешь, что ли? Просто мен пакетиклын алган юк. Миндә бутылкалар. Филус Каиров. Салам. Как всегда, красавчик. Супер, спасибо. Мен нәрсәгә игътибар иттем. Әле җырчылар бер кайда да ашыкмый. Әле генә килә торалар. Амнамда бүлмә. Бизәнгәннәр мәле монда. Тагын диләр. Всё, снял и пошел. Монда мин генә төшермим, оказывается, монда тагын берсе төшерә. Игътибар итегез әле. Салам. Снимай меня. Киттек дальше. Да? Батан образы. Полным ходом. Лилияләргә чәчәкләр алып чыгалар. Премиялар алып чыгалар. Лилияләр дуэтына. Действительно, дуэт Лилия достоин быть номинирован на премию Болгар радиосы. О, күрсәтегез. Поздравляем от души, поздравляем. Кайфлар ничек, нормально? Молодцы! Поздравляю. Елмайыңыз әле әзрәк кенә. Раяз, с ума сойти, Раяз Фасыхин. Что за значок? Покажи, что за значок. Так, скрипичный ключ, а вот это что это означает? Ой, молодец, ты еще что-то знаешь, что ли? Молодец. Вот эта сцена. Менә бу сәхнә миңа ошый.
Смотрите пока. Ничего, аудитория, это ну, нормально? Уходим, пацаны, чего не стоят? Куртадан, давай. Может, там все кипишуют? Синих хайфлярничек. ребята, Молодец. Самый главный Рустем. Сегодня шокирует, потому что похудел на килограмм 30, наверное. Молодец. Вы поняли то, что вы в тренде? А? Я цель не знала. Да? Все нормально. Ребята, давай, сейчас, давай. Güzelim hem soğuk minni hanım. Kullar üstte gitti. Üstte bıraktı. Oltin yulduz sini bilan bo'laklanam. Shunday jirning avtorlari Anna Popova ham Go'zaliyaga martabali diplomlar topshirdilar. Ishli olqishlaringiz. Tebriklaymiz, tebriklaymiz. Erga olqishlar sizning hurmatingiz. O Zufer abi selam. Mutluyum sizde. Rahmet. Ali yarın bir damada kostümde giyip giymedik. Bugün bir şurada kostüm diktirdim bu milli premiada. О, Ришат. Классный телефон. Все. Лучше, чем вот этот снимает. Извини, брат. Салават, быйыл безнең җырга алмады, кызганычка каршы. Да, Салават? Әйе. Рустам abi, biz синнән соң сөйләшәк буламы? Пожалуйста. Рустам abi разрешил, ребята, давайте төшерәбез безне. Что ты там трогаешь? А после того, как закончили, секунду на камеру. Тыйынлы телеканалына 15 жылдық юбилейіне тәбірлейсіміз келер. Тамашашыларыңыз гел артып тұра тұрсын. Яңа оқушылар, яңа тапшырулар. Biz sizde yaratамыз! О, Гульсерин, такая красотка вообще. Красотка. Я красотка. Я лучше промолчу. Пойду дальше. Давай, журналистлар да жүрді, давай жырнақ зәлі. Мира Хатана, вы шикарны. Что за мать? Это... Салават Симовен прям вообще. Ильсия Бадридинова, вы молодцы. Молодцы. Kızlar bunda bütünüsü de. Oo. Kızlar молодцы. Сьюзен молодец. Git yanıma siganem. Bul yüreğim. Эзрак на перепутал. Молодцы. Салон сürketmeli, пожалуйста. Hazır yana tabii. Жар свежарлар бар, зар свежар, добропёк, шундайлар. Менә бүтүнесе безнең кырда җыела. И бүтүнсе коша. Бүтүнесе дә коша. Җыйлары коша. Вот. Дай-ка свое кольцо покажи. Похоже, один и тот же бриллиант. Да? Да, точно. Смотри, один и тот же бриллиант здесь. Наблашляли? Вот так. Ну, менә Салават беренчедән телевизор карарга бик еш туры килми миңа. Юлда бу бит инде, синдә, миндә
Güzelim de şulayım. Bugün karadım da çok katım oturdum. No evi şepsiz degende. Abi agony. Babay da iyi. Obrazını şunday motor işlegensiz. Bir konuştular. Rahmat. Halı kırakatlanıp qaraydır. Film qaragan şekillerde. Sizga oshsa endi. Bir dışarıda olmuşlar. Rahmat. Sizga da oshlar. Так. О, Рифат, поздравляем вас. Ничек хислер ничек. Хислер ekip havada turganına tügül. Хислер шеп, тамашачылар шеп. Барда супер, барда әйбәт. Все отлично. Рифат, знаешь что? Ты достоин этой премии. Жылатасың сен мені қазір. Бик зор рахмет, бик зор Бар рахмет. сен журналистлар көтә бар. Ну құлақ буы егітті. Ну құлақ буы егітті. Салават кел компромат. Нормально. О, бар. Көрдің ме? Достар, қазір бірнеше минуттан финальный шыр болашақ. Әне Фәрхи өзінің шырын шырлағанда біз енді барлық композиторлар, жазушылар, барлық шығасың ба? Барлық жыршылар оның жырына шығашақпыз. Һәм енді біргелешіп нашылай басып тұрашымыз. Әйдә, репетиция ясыйк әле. Уважаемые артисты, сейчас ведущие включат свои микрофоны, просьба не орать. Весь видеоблог испортил. Финал тамам, финал болды, Milliy muzika премиясы, Марат. Ура, товарищи! Все настроениялар яхшы, хәзер рәхәтләнеп, киш-мишка барып рәхәтләнеп банкет ясыйбыз. Шуны әйтәбез, ха? Бәйрәм белән сезне. Сәмсез. Салават диләр. Шунсы күңелсез. Салават кабы диләр. Шунсы